Һәрбер ташны тоеп, барыбер алга таба хәрәкәт итәсең. 19 яшьлек Ахун авылы кызы Гөлгенә Сафинаның тормыш юлы да бер мизгел эчендә астын өскә килер дип беркем дә уйламый. Киләчәктә табиб булып, кешеләргә ярдәм итәргә хыяллана Гөлгенә. Ләкин табиблар кулында хәзер аның үзенең язмышы. 2019 елның 30 июнендә үзенең уку йортына имтихан тапшырырга дип барган җиреннән Гөлгенә Сафина коточкыч юл һәлакәтенә очрый. Юл һәлакәтендә гәүдә әгъзаләренә шактый зыян килә аның. Аеруча кызның баш мие авыр җәрәхәтләр ала. Чаллы шәһәрендә урнашкан хастаханәдә ул 36 көн реанимациядә ятканнан соң, санитар авиация аны Казанга алып китә. Гөлгенә сигез ай буе аңына килә алмый. Аның әти-әнисе чит ил табиблары белән элемтәгә чыгып, төрле клиникаларга кызларының авыру тарихын җибәрәләр. Беренче булып хәбәр Грециядән килә. Табиблар кызны алты ай эчендә аякка бастыра алачаклары турында әйтәләр. Тик моны тормышка ашырыр өчен бик зур күләмдә акча таләп ителә. Гөлгенә, матурым, без синең белән, яме? Тамчыдан күл җыела, диләр. Сафиннар гаиләсенә төшкән авыр сынау берәүне дә битараф калдырмый. Шушы вакыт эчендә сез безгә рухи һәм матди ярдәм күрсәтеп киләсез. Бары тик сезнең мәрхәмәтлелек, ярдәм һәм теләктәшлегегез Гөлгенәнең сәламәтләнүенә ныклы нигез булып тора. Бездә, аның әти-әниләрендә, туганнарында киләчәккә ышаныч уята. Барыгыз алдында да зур ихтирам һәм чиксез хөрмәт белән баш иябез. Сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Мәрхәмәтле, зур йөрәкле кешеләр ярдәме белән Гөлгенә хәзерге вакытта Испаниядә тернәкләнү курсларын үтә. Мөслим авылы егете хәйрияче Рүзәл Минһаҗев Гөлгенәне дәвалау өчен кирәк булган күз алдына да китерә алмаслык сумманы җыюда зур өлешен кертә. Ел ярым вакыт эчендә 16 операция кичергән Гөлгенә авыр, әмма нәтиҗәле сынаулар үтә-үтә, янәдән яшәргә өйрәнә. Мин туганмын җиргә бәхет өчен. Сөн буйлары миңа бик таныш. Мин Гөлгенә булам, Инсаф кызы. Туган ягым газиз Актаныш. Җанга шифа аның һавалары, Сулагач тын китәсең эреп. Әнкәй мине Сөннән алып кайткан. Сөн суында юган иң элек. Мин туганда кышлар ап-ак иде, Яумый иде яңгыр, яуды кар. Якты дөньяларда яшәүдән дә Кадерлерәк тагын нәрсә бар? Күңелемдә йөри бала чагым. Укытучым, китап, дәфтәрем, Классташлар, Якын дуслар белән бергә кичтек тормыш мәктәбен. Иртән торгач, ерак-еракларга алып китә мине уйларым. Ярдәм итәсе иде кешеләргә, табиб булу иде хыялым. Бисмилла дип кичен кузгалдык без, бик ашкындык барыр юлларга. Тәкъдирләргә шулай язылгандыр. Авыр инде хәтта уйларга. Ә мин күрәм, җирдә кешеләрнең минем өчен янып йөргәнен, бер-берсенең иңнәренә салып, өмет күперләре үргәнен. Һәм мин тоям, шушы игелекләр ак нур булып җиргә кайтачак. Һәм бик тиздән, әйе, көтмәгәндә, Раббым күзләремне ачачак. Сезнең дога белән, ярдәм белән авылыма йөгереп кайтырмын. Язмыш бүләк иткән тәкъдирләрдә кешеләрчә чәчәк атырмын. Тәмен белеп яшик дөньяларның, безнең гомер бит ул 3 көнлек. Йөрәкләрне ярып әйтермен мин, мин сокланам сиңа, кешелек. Хәерле көн, хөрмәтле газиз халкым, актанышлылар, күршеләр. Гөлгенәгә багышланган иң беренче концертыбызны Яр Чаллыда куеп узгач, шул төнне Гөлгенәнең беренче хәрәкәтләре башланды. 8 ай комада яткан Гөлгенә, әнисе Ландыш апа, кызым, карале, мин сиңа нинди матур йөзек бүләк итәм, дигәч, бармагына кигерткәч, Гөлгенә шушылай куллары белән эзли башлады, бармаклары белән. Бик зур 16 операция кичерде. Ул көнне мин мәңге онытмыйм. Апрель 2020 ел. Коточкыч. Бернинди концерт, бернинди ярминкә оештырып булмый. 3 көн вакыт калды. 360 мең акча җыярга кирәк. Беренче көнне безнең якташыбыз скрипкада уйный торган Дина Закирова белән туры элемтә ясадык Инстаграмнан. Гөлгенә турында сөйләдек, шигырьләр, җырлар. Шулай итеп ул көнне 120 мең акча җыелды. Икенче көнне Камал театры артисты Илнур абый Закиров белән туры эфирга кердек. Тагын 120 мең акча җыелды. Өченче көн Ходайның рәхмәте белән фитр сәдакасы дигән көн иде. Ул көнне 4 сәгать вакыт калды. Телефонга кечкенә генә сабыйдан ак әбигә, гади генә эшчедән зур җитәкчегә кадәр шалтыратып реквизит сорыйлар. Кичке 10-га безнең 4 сәгать эченә 920 мең акча җыелды. Бу могҗиза түгелме, җәмәгать? Мин ышанам, без шушындый бердәмлек белән һәр вакытта Гөлгенәне аякка бастырачакбыз. Гөлгенә бүгенге көндә ул герой. Ул бөтен җир шарын бер йодрык итеп җыйды. Һәм киләчәктә нәкъ шушы Актаныш сәхнәсендә Гөлгенә катнашында иң зур концерт булачак. Ул шушы сәхнәләрдә җырлыйчак, шигырь сөйләячәк һәм ут йөртеп биячәк. Безнең тормыш, сезнең тормыш булды. Безнең ялгыш, сезнең ялгышлар. Югалмаска иде бу дөньяда. Сындырмасын иде язмышлар. Рәхмәт сезгә, җирдә булган өчен, милләттәшләр диеп торган өчен. Тагын язсын бергә яшәргә, без татарлар диеп дәшәргә. Татар милләтенең асыл улы, олы йөрәкле егете ул Рүзәл Мингазов. Исегездә калдырыгыз, хөрмәтле райондашлар. Күркәм сыйфатлар аша тирә-юньдәгеләр, туганнары, дусларының ышанычын аклаган, кеше дигән исемне чынлыкта хаклаган, тап төшермичә намусын саклаган, авырлык килгәндә янәшәгеләрне яклаган алтын йөрәкле ир. Ул Рүзәл Мингазов. Һәм хөрмәтле райондашлар, бүген әле Гөлгенәбезнең туган көне дә. Менә бүгенге кылган гамәлләребез, шушында әйтелгән матур теләкләрне иңнәребезгә кунган фәрештәләребез Испания шәһәрендә зур өмет белән яшәргә тырышып ятучы Гөлгенәбезгә барып җиткерсен иде дә, тагы да ныграк, куәтләнебрәк, яшәргә тырышыбрак, барыбызның да өметләребезне тормышка ашырып, елмаеп, шушы Актанышыбызга, кече ватаныбызга, туган ягыбызга үз аякларында кайтып керсен иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм башыбызны иясебез килә, аның чыннан да ана дигән исемен горур йөртүче батыр ана кеше Ландыш апага. Бик зур рәхмәт аңа.